Нинди тапшыруның бүгенге кунагы Руслан Габетов. Руслан ул безнең Рифаят төрки татар этносы һәм һөнәрчелеге ансамбленең сәнгать җитәкчесе. Менә сез бүгенге тапшыруыгызны бик матур уен коралында башлап җибәрдегез. Мин хәтта үзем дә әйтә алмыйм бу нинди уен коралы. Руслан, әйдәгез сезгә, сез аңлатып китегез. Исәнмесез. Мин әле генә шундый бик матур, серле уен коралында уйнадым. Бу уен коралының исеме Камыл. Аны төрлечә атырга була, Камыл диергә дә була. Камыл Сырнай, кемдер Камыл Курай ди бу уен коралы. Бу уен коралы чын мәгънәсендә халык уен коралы. Менә ул нәрсәдән эшләнгән, агачтан дип күрәм. Әйе, ерактан караганда агачтан дип тә әйтергә була. Ниндидер үсемлектән ясалган. Әйе, чыннан да бу уен коралы камылдан эшләнгән. Камылдан ясалына һәм камыл дип аталына. Дөресрәге әйткәндә, камылдан гына түгел, барлык дим уртасы буш булган коры үләннәрдән ясарга була. Камыштан, камылдан, алар төрлеләре була. Менә мин сезгә күрсәтеп китәм әле. Менә мәсәлән, мин үземнең яклардан, Актаныштан өзеп алдым менә шундый камыл үләнне. Ул елга, күл буйларында үсеп утыра, бик күпләп куе үләннәр. Моннан ясарга була. Ләкин күрәсезме, гәүдәсе шушы үләннең ябык, нәзик. Шуңа күрә бу уен коралы да тавышы да нәзик була. Ә менә мин уйнадым, чагыштырыгыз әле, калын үләннән. Менә Казан елгасы буенда үсеп утыралар менә шундый калын гәүдәле үләннәр. Менә алар. Менә шу үләнне кисеп алдык та, һәм шундый уен коралы килеп чыкты. Уен коралы ясар өчен табигатьнең нинди фасылында кисеп алырга кирәк менә ул камылны? Камыллар җәй көнне алар булалар йомшак, яшел. Шуңа күрә ул материалны җыялар җәй азагында, көз көне, бигрәк тә кыш көне. Кыш буе җыярга була ул материалны, чөнки кыш вакытында алар корган булалар, каты булалар һәм кыш буе морозилкада сакланган шикелле сакланалар, язга кадәр. Әле менә хәзер дә җыярга була ул материалны, уен коралны. Гадәттәгечә, авыл музыкантлары бер вакытта җыеп куялар, һәм инде алар өйгә кертеп куялар, алар түбә астында кибә, һәм инде кыш буе шушы уен коралын берәм ясыйлар музыкантлар. Мәгълүм булганча, күренгәнемчә ул бик каты нәзберек кебек әйме, аны менә төрлесе була. Менә баскач сытла, ватыла торганы була, ә менә монысы каты. Сер итеп әйтим, менә бу материалны мин Туркмениядән алып кайттым, Ашхабад шәһәреннән. Башта мин күрдем дә, ох, нинди материал яхшы, алып кайтыйм әле, эшлим әле дидем. Аннан соң үзебезгә Казанга кайттым, Казан елгасы буенда йөрсәм, карасам, бездә дә шул үләннәр үсә икән. Мин очраткан юк, ә менә Казан елгасы буенда очраттым, кисеп алдым. Әнә ул читтән алып кайтканы да, бездә үскәне дә көйне бер дәрәҗәдә чыгарамы? Ничек аерма бармы? Аерма уен коралының зурлыгыннан тора. Менә мәсәлән, мондый уен коралы бар, һәм менә мондый камыл бар. Алар баш ике төрле тональностьта, озынрагы, кыскарагы була. Уемнар төрле булырга мөмкин. Менә монда мәсәлән 6 уем, монда да 6 уем, 4 уемлы, 2 уемлы да булырга мөмкин. Хәтта 6 уем, 7 уемлы да ясарга мөмкин. Ләкин уеннары күбрәк булган саен көйне төгәлрәк уйнау авыррак. Моның өчен профессионализм кирәк. Әйтергә кирәк, менә бу уен коралларын мин Урыс шәһәреннән заказ белән кайтарттым, чөнки әле бездә төгәл профессиональ дәрәҗәдә эшләүче осталар юк диярлек. Шуңа күрә әлегә мин читтән заказ ясатам. Менә әйтергә кирәк, бу уен коралы бит инде профессиональ дип әйтсәк, менә күз алдына китерик балачакны. Балачакта бит без, мәсәлән, борчактан, акация дибез бит, яки башка материаллардан эшлибез уен кораллары. Менә күз алдыгызга китерегез, көз көне комбайннар арышларны урдылар һәм җирдән тырпаеп кала менә шундый камыл. Менә камылны без шушы дип атыйбыз. Камылны кисеп алырга була, хәтта гади сыбызгы ясарга була. Мин инде камыл минем булмады, шуңа күрә мин шушы үләннән кисеп алдым да һәм тел ясадым. Телне китеп
мына шулай чыгарып койдым һәм тавыш чыгарга була. Менә тикшереп карыйк әле. Нинди тавыш чыгарган? Күрәсезме? Алла. Әйе, нинди төрле тавышлар тасвирларга була. Бала елаган, ниндидер җәнле хайван тавышларын чыгарга була. Тавышын да чыгара идек әле без. Әйе, бака тавышын. Күрәсезме? Табигать тавышларын тасвирлау эшләргә була. Бу чыннан да чын табигать, чын халык уен коралы. Менә бу күрсәтеп торганда безнең татар милләтенең никадәр фантазиягә бар икәнен, никадәр зауклы икәнен күрсәтеп тора. Шулай әлбәттә. Тагын нәрсә турында сөйләсем килә? Камыл дибез. Менә бу уен коралы бар тик камылдан гына ясалынган. Курайдан айырмалы буларак, тавыш чыгару принцибы камылда башка төрле. Курайда тавышның звуковой столбец дибез, бит, чыгарга була. Сыбызгы ярдәмендә чыгарабыз. Свисток, сыбызгы, шул бер принцип. Бу тел ярдәм камылда тел ярдәмендә тавыш чыга. Менә күрәсезме? Теле, мин әйтеп киткәнем инде. Телен кисеп алалар һәм һава өргән вакытта менә шушы тел мундштукка бәрелә. Мундштукка бәрелә, тирбәлә һәм шунда каты тавыш чыга. Ишеттегез инде, уен коралының тавышы каты. Әгез тагын берәр көй тыңлап карыйк. Берәр авыл көендә тыңлап китик. Күрдегезме? Авыл көйләрендә матур итеп уйнарга була.